Исәнмесез укучылар. 11-13 гасырларда христиан ширкәве зур куәткә ирешә. Аның катнашыннан яисә йогынтысыннан башка бернинди мөһим вакыйгада узмый. Димәк, бүгенге дәрестә папа властенең куәте һәм католик ширкәве турында сөйләшербез. Руханилар беренче сословиегә керергә тели. Чөнки ширкәү кешеләр белән Алла арасында ардашчы булып санала. Аллага ышану урта гасыр кешесенең дөньяны аңлауда төп юнәлеше була. Димәк, кешенең һәм аның әйләнә тирәсендәге һәммә нәрсәнең каян килеп чыгуын аңлата. Алла яраткан дөньяны ничек бар, шулай кабул итәргә өйрәтә. Аллага ышану бәла казаны җиңелрәк кичерергә ярдәм итә. Ышанулар буенча кешенең җирдәге кыска тормышын икенче мәңгегә алмаштыра. Ширкәү кешеләргә үлгәннән соң ничек рәхәтлеккә ирешергә мөмкин булуын да өйрәтә. Дин кешенең көндәлек тормышына, гырыф-гадәтләренә, гадәти көннәренә һәм бәйрәмнәргә йогынты ясый. Мәсәлән, якшәмбе көннәрендә эшләмиләр, ширкәүгә баралар. Гыйбадәт кылганнан соң гына җитди эшкә керешергә мөмкин. Урта гасырларның бөтен мәдәнияте архитектура, санлы сәнгать, музыка, дини характерда була. Төп игътибар кешенең эчке дөньясына, әхлагына юнәлтелә. Христиан морале Библиядә күрсәтелгән әхлак кагыйдәләрен шул исәптән башкаларның сиңа нинди мөнәсәбәттә булуын теләсәң, үзең дә аларга карата шундый бул кебек өйрәтмәләрнең үтәлүен таләп итә. Укучылар, әйдәгез хәзер ширкәү байлыгы турында сөйләшик. Урта гасырларда Европада католик ширкәве иң ире җир биләүче була. Эшкәртелгән җирләрнең 1/3 чамасы аның карамагында тора. Епископ һәм монастырьларның йөзләрчә, кайчак меңнәрчә бәйле крестьяннары була. Ширкәү Көнбатыш Европаның барлык халыкларыннан гышыр руханиларны яшәтер, храмнарны тотар өчен махсус салым түләтә. Дин тотучылар моннан тыш өйләнешкән вакытта никах укыган өчен, яңа туган баланы шумылдырган, үлгән кеше өчен дога кылган һәм башка ширкәү йолаларын үтәгән өчен дә түли. Көнчыгышта христиан ширкәве ничек итеп ире җир биләүчегә әверелә? Әйдәгез шушы сорауга җавап эзлик. Ширкәү өйрәтүләре буенча гөнаһлы һәм хәтта җинаятьче священникка үзенең кылган гөнаһларын әйтеп үкенгәннән һәм тәүбә иткәннән соң кичерелү ала. Рим папалары акча бәрабәренә җинаят һәм гөнаһларны ярлыкау хокукын үз исләренә алалар. Аларның боерыгы белән монахлар гөнаһларны ярлыкау турындагы махсус грамоталар, индульгенцияләр сата. Индульгенция тәмук газапларыннан коткарырга вәгъдә бирә һәм җинаятьчене яисә гөнаһлыны вөҗдан газабыннан азат итә. Индульгенциялар белән сату итү папаларга гаять зур керемнәр китерә һәм дингә ышанучылар арасында ризасызлык тудыра. 11 гасыр уртасына кадәр христиан ширкәве бердәм булып исәпләнә. Тик Көнбатыш Европада ширкәү башында Рим папасы, ә Византиядә императорга буйсынган Константинополь патриархы тора. Сез беләсез инде, Европаның кайбер халыклары христиан динен Византиядан кабул итәләр. Ләкин Рим папасының бу илләрдәге ширкәүне дә үз хакимлегенә буйсындырасы килә. Византия ширкәве папаның үз эшләренә тыгылуына каршы төшә. Христиан динендә истинлек итү өчен папа белән патриарх арасында кискен көрәш бара. Көнбатыш һәм көнчыгыш ширкәүләре, йолалары һәм алардагы укыту арасында аерымлыклар була. Бүлгәләнгән Көнбатыш Европа ширкәү гыйбадәт кылуда бердәм латин телен саклый. Көнчыгыш ширкәү исә грек теленә таяна. Ләкин ширкәү хезмәтен җирле телдә үткәрергә дә рөхсәт итә. Соңрак Көнбатышта барлык руханиларга да өйләнү тыела. Ә көнчыгышта бу тыю монахларга гына кагыла. Священниклар исә өйләнә алалар. Көнчыгыш священниклары көнбатышныкылардан хәтта тышкы кыяфәтләре белән дә аерылалар. Сакал-мыекларын кырмыйлар. Баш түбәсендәге чәчләрен
кисмиләр. 1054 елны чираттагы бер конфликт вакытында папа белән патриарх бер-берсен каргайлар. Христиан ширкәүе тулысынча көнбатыш һәм көнчыгыш ширкәүләренә аерыла. Шул вакыттан алып көнбатыш ширкәүе католик ширкәү, көнчыгыш ширкәүе православие ширкәү дип йөртелә башлый. Бүленүдән соң ике ширкәү дә тулысынча мөстәкыйльлек ала. Укучылар, папаларның дөньяви хакимият өчен булган көрәшләрен карыйк. 9 гасыр уртасыннан башлап папа власте бик нык көчсезләнә. Бу көчсезләнү моннан 200 еллар элек үк башлана. Католик ширкәү папа властен көчәйтү хәрәкәтен башлап җибәрә. Папа итеп Григорий 7 сайлана. Бу сугышчан сәләтле һәм нык ихтиярлы кеше бөтмәс текәлмәс энергияга һәм ярсулы фанатизмга ия була. Григорий 7 бөтен патшаларны Рим папасына буйсындырырга тели. Папалар белән императорлар арасындагы сугыш җиңү һәм җиңелүләр белән чиратлашып 200 елдан артык дәвам итә. Папа власте шөһрәт сөючән һәм хакимлек итәргә яратучан Иннокентий 3 заманында иң зур куәткә ирешә. Иннокентий 3 папа апостол Петрның варысы гына түгел, Алланың җирдәге илчесе дә дип раслый. Иннокентий без барлык халыклар һәм патшалыклар өстеннән хакимлек итү өчен куелганбыз ди. Тантаналы кабул итүләр вакытында һәркем папа алдында тез чүгәргә һәм аның башмагын үбәргә тиеш була. Европада бер генә корольгә да мондый дәрәҗә күрсәтелми. Иннокентий 3 папа өлкәсенең шикләрен киңәйтә. Ул дәүләтләр арасындагы мөнәсәбәтләргә, Европа илләренең эчке эшләренә тыгыла. Бер ара ул императорларны тәхеткә утырту һәм тәхеттән төшерү хукукына да ия булу дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Еретиклар нәрсәгә каршы чыга? Шәһәр халкы, рыцарьлар һәм монахлар арасында кайвакыт ширкәүне ачыктан тәнкитләүчеләр күренә башлый. Андый кешеләрне руханилар еретиклар дип атый. Еретик хакимлек итүче ширкәү өйрәтмәләренә каршы кеше. Еретиклар ширкәү бозылган, папа иблис наместнигы дип әйтәләр. Алар руханиларның саранлыгын һәм байлык җыюын, кыйммәтле ширкәү киемнәрен купшый гыйбадәт кылу йолаларын кире кагалар. Үзләренең насихатларында еретиклар руханиларны һәм монахларны апостол факирлеген онытуда гаеплиләр һәм аларның гөшердән, җир биләмәләреннән һәм байлыктан баш тартуларын таләп итәләр. Күп кенә еретиклар өчен бердән-бер дин чыганагы Инҗил була. Алар дөрес яшәү үрнәкләрен үзләре күрсәтәләр, ярлыларга булышалар, хәер акчасына туйыналар. Укучылар, ширкәү еретикларга каршы ничек көрәшәсең? Әйдәгез, шул хакта сөйләшеп китик. Барлык илләрдә ширкәү хезмәткәрләре еретикларны эзәрлекли һәм алардан рәхимсез үч ала. Иң куркыныч җәза ширкәүдән сөрү була. Ширкәүдән сөрелгән кеше законнан тыш дип исәпләнә. Дин тотучыларның аңа ярдәм итәргә, үзләрендә сыендырырга хаклары булмый. Буйсынмаган өчен җәза биргәндә папа өлкәдә яки хәтта ил буенча дини йолалар үтәүне һәм гыйбадәт кылуны тыя да ала. Андый чакта храмнар ябыла, яңа туган балалар чукындырылмыйча кала, үлгәннәргә җиназа уку тыела. Укучылар, еретикларга каршы көрәштә ширкәүнең иң куркыныч коралы инквизиция була. Папа еретикларга каршы көрәшер өчен 13 гасырда махсус ширкәү суды инквизиция төзи. Бу көрәштә инквизиция эзәрлекләү һәм электән киң файдалана. Гаепләнүчеләрне төрмәләргә ябалар һәм гаепләрен танытыр өчен рәхимсез газаплыйлар. Бишараларның аякларын әкрен утта яндыралар. Махсус кыскычлар белән сөякләрен ваттыралар. Күпләр газаплауга түзә алмыйча үзләренә һәм бөтенләй гаепсез кешеләргә яла ягалар.
Ширкәү әһелләре хөкем ителгән кешеләрне газаплап үтерү өчен властьларга тапшырганда икейөзлеләнеп аларга карата мәрхәмәтле булуларын, кан түкми генә җәзалауларын сорыйлар. Бу хөкем ителгән кешене тере килеш яндырып үтерү дигән сүз була. Еретикларны зәрлекләү зур табыш китерә. Җәзалап үтерелгән кешенең милкен ширкәү, властьлар һәм шымчылар үзара бүлешәләр. Ширкәү инквизиция ярдәмендә восстаниедә катнашучыларны, фикерләре ширкәү өйрәтмәләренә туры килмәгән галим һәм язучыларны юк итә. Укучылар, папа властенең куәте һәм католик ширкәүе диелгән темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.